Башкорт теленнән халыкара диктантты быел 26 апрельдә язабыз. Һаумагыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының башкорт филология, шәркият һәм журналистика факультеты деканы, филология фәннәре докторы, профессор Гөлфирә Абдуллина. Һаумагыз, Гөлфирә Илфовна. Һаумагыз. Гөлфирә Илфовна, гадәттә башкорт телен инде нисә ел дибәйдек, үз кимәлдә язабыз. Быел да мөгаен был кагыйдәдән ситләшмәйбездер. Әйе, әлбәттә шулай. Моны хәзер берничә ел дәвамында ошо үз кимәлдә тотырга тырышабыз. Ни өчен дигәндә, безнең башкорт телендә диалектларның ханы өсәү һәм ошо өченче диалект дип әйтәйек инде, төньяк-көнбайыш диалекты игътибардан ситтә калмаһын дип. Өченче кимәлдә индердек. Быга тиклем озак еллар дәвамында, аныграк әйткәндә 11нче ел дәвамында без үткәрәбез бу диктантты. Башлангыч кимәлдә телде белүчеләр өчен бер текст тәкъдим ителә иде, икенчесе телдә иркен һөйләшүчеләр өчен, менә хәзер инде өченчесе төньяк-көнбайыш диалектында ла язабыз. Үткән ел бына 400 меңдән ашу кеше язган шикелле. Әйе, менә ошонда зур хандар хәтерләйһегездер, бул вакыйга бит инде иң тәүсиратта Башкорт дәүләт университеты белән бәйле, хәзерге Өфе фән һәм технологиялар университеты 2015 елда әле касан булган кебек, менә ошо эшне башлап ибәргәйне, диктант акцияһын, ул белемде тикшерү кимәле дип атала иде ул вакытта, төбәк-ара кимәлдә генә үткәрелә иде. Хәзер менә ошо 11нче ел дәвамында 10 ел эчендә без 100 мең тапкырга катнашучыларда арттырганбыз, хатта артыграктыр. Тәү елда аудиторияның сыкты дип әйтәк була. 3,5 кеше катнашкайны, хәзер инде моны ничәшәр 100 мең менән исәпләнә. Ул бит безнең өчен зур горурлык. Һәм әлбәттә бында катнашу өчен ул онлайн һәм офлайн майдансыклар. Әйе, менә ни өчен катнашучыларның ханы шулай 40-ка күтәрелеп китте. Элек университетның 2 аудиториясында ядалар иде, бик матур, шундый байрам сырахы бит инде ул. Унда без онлайн рәвештә университетның филиалларын гына катнаштыра торгайнык. Һәм менә шу 3,5 ханы ошның белән сикләнә иде. Хәзер инде безнең бөтә дөнья буйлап һибелгән милләттәшләребезгә лә ошо форсаттан файдалану мөмкинлеге бар. Улар онлайн рәвештә ядалар һәм БСТ каналында безнең менә шу бөтә дөньяга таратыла бит инде диктант язу процессы. Һәм тагыла бер яңалык бар бит әле, ул элек без диктантты бер генә көн язһак, мәсәлән, ярты сәгать, 1 сәгать дәвамында, хәзер ул 3 көн дәвамында язып була. Быел 26-нчы ягъни язманы тыңларга мөмкин. Язманы тыңлайбыз. Әйе, аудио язма урынлаштырыла. Баш диктант.ру дигән безнең махсус сайтыбыз бар. Ул платформага ошо рәсми рәвештә билдәләнгән. Моны шунда инеп, аудио язманы тыңлап, кемдер беренче көндә катнаша алмый, моны икенче, өченче көндә лә ошо акцияга катнашып китергә мөмкин. Диктантларның касанга тиклем кабул итәһек булгыз? 3 көн дәвамында язылар икән, димәк 3 көн дәвамында диктантларны кабул итәһек. Әйе, ошо 3 көн дәвамында диктанттың текстлары кабул ителә. Уны Telegram каналына ла җибәрергә мөмкин. Ул моны шу баш диктант.ру дигән сайтка инһәгез, унда бөтә адреслар күрһәтелгән, электрон почта аша җибәрергә лә мөмкин. Һәм әлбәттә безнең офлайн майдансыклар да бар бит. Унда язучылар, ошо оештыручылар да калдыралар үзләренең эшләрен, без уларның скан вариантларын, махсус әзерлекле белгечләр, филологлар дип әйтәйек инде, мәктәп укытучылары төзәтеп, үзебезнең сайттарга куябыз. Офлайн майдансык тинегез, бына әйдәгез төп майдансык кимәлен һаклап калган Өфе фән һәм технологиялар университетының ошо зур 2 аудитория турында интекләбрәк килеп китәйек. Нисегрәк, ниндирәк сара булыр быел да? Нисәгә көтәһегез диктант язучыларда? Бына бул махсус рәвештә без игълан иткәйнек инде Башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды 26 апрель көндә сәгать 11дә БСТ каналында ла онлайн башлана һәм бөтә майдансыкларда ла ошо тәгаенләнгән вакытта без башлайбыз. 2 аудиторияла көтәбез үзебезнең катнашучыларны. Улар безнең һәр ел һайын киләләр, байрам көсәп киләләр, рух байрамы дип киләләр, милләттәшләребез белән осрашабыз дип киләләр. Һәм без буга берничә тә каршылык күрһәтә албайбыз, чөнки әле үк карай башланалар. Һәм безне нишләп сакырмайыгыз әле ул диктантка? Без бит килергә янабыз диләр. Һәммәһен көтеп калабыз. Элеккесә шундай ук кимәлдә без концерт номерлары ла буласак, рух байрамы дип менә әйтеп киттем бит инде, матур итеп бер-беренә аралашу өчен сауда нөктәләре, китап һату нөктәләре оештырыласак, һәм әлбәттә без зур куаныч менән милләттәшләребезне осрашуга көтеп калабыз. 2 безнең аудитория, уларны елдан-ел катнашучылар танып беткәннәр инде, чөнки бу диктант бит ул белемне тикшерү, грамоталыкны тикшерү сарайы гына түгел. Ул милләтте бер корга туплаусы, оештырусы, безнең бердәмлекне күрһәтүсе сара. Һәм мин уны белем алу акциясе дип кенә әйтмәс идем. Чөнки унда безнең депутаттар катнаша, җәмәгать әһелләре, бына дәүләт эшмәкәрләре, журналистлар һәм гомумән теләгән бөтә һөнәр өлкәләренең вәкилләре катнаша.
Улар бит бөтәһе лә үзләренең белемен генә тикшерергә килмәй, ошо бер-бере менән осрашуу өчен дә килә. Һәм әгәр дә онлайн рәвештә, мәсәлән, безгә сит илләрдән кушылалар икән, улар да үзләренең ошо тарихи тамырлары булган бөек милләт, башкорт халкының бер вәкиле итеп тоюр өчен дә бит акцияда катнашалар. Һәм кайһылар әйтләр, һез безгә баһа куймагыз инде. Без ошонда катнашыр өчен генә, ошо рухты туйыр өчен генә катнашабыз дип. Һәм мин уны дөрес дип кабул итәм. Һәм тагыла бер ягы бар бит. Ул башкорт телен үстерү сараһы дип әйтәбез, популярлаштыру сараһы. Һәм мин уны әйтер инем, башка милләт вәкилләренең безнең милләткә караган, безнең башкорт теленә карата булган ихтирамы һәм игътибары дип әйтер инем. Ягъни башка милләт вәкилләре катнаша. Менә безнең бит инде башлангыч кимәлдә телде белүчеләр өчен оештырылган аудиториялар, улар бит башка милләт вәкилләре өчен дә оештырыла. Улар иң тәүге парталарга килеп, шундый кызыкынып, күзәтеп, карап ултыралар. Кайһылар әйтәләр инде, мин әлбәттә башкорт телен камиллаштырылган кимәлдә белмәйем. Мин һөйләшәлә, язала белмәйем. Әмма ләкин хис югы кайһы бер таныш сүзләрде булһа ла язып ултырайым әле дип киләләр. Менә шунда нисек һөенмәйһең, нисек шатланмайһың инде. Башка милләт вәкилләренең без менә шулай игътибарын тоябыз. Бер ел килеп, икенче елына килмәй калгандары бармы? Улар әле елда йөриләрме? Сөнки менә күптәр уйлый бит инде, ой, мин килеп язырмын да ошо диктантты миңа 2 куйһалар нишләрмен икән? Мин кала балаһы бит әле ул дигән һораудар бездә шулай язып, шылтыратып һорыйлар инде. Без уларга әйтәбез, һез үзегезгә кушамат алыгыз. Мәсәлән, онда Күгәрсен халыуы, Иян Сура батыры һәм башка. Ягъни үзегезнең фамилиягызды күрһәтергә теләмәйһегез икән. Ул бит төп максат түгел безнең. Шуга никнеймдар, кушаматтар кулланыгыз да, үзегезгә куелган баһаны тикшереп карагыз. Быел, мәсәлән, һез 4-кә алганһыгыз икән, икенче ел 5-кә тырышырһыгыз дип өгөтләйбез инде. Гомумән скептиктар һаман да бар ул. Бына инде 10 елдан артык яза бул диктантты. Бер көн диктант язып кына телде үстереп буламы ул диләр. Шулай бит. Бына тимәк, әгәр дә ошондай кызыксыну бар икән, үзебезнең милләт вәкилләренең генә түгел, башка милләт вәкилләрендә кызыксыну бар икән. Тимәк, бул күрһәткес. Бул кирәкле, бик әһәмиятле сара дип уйлыйм. Чөнки әлбәттә бер көн килеп кенә һинең грамоталыгың күтәрелеп китмәй. Бит башкорт телен популярлаштыруга курылган башка сараларда бик күп. Шулар исәбендә әгәр дә без башкорт теленең диктантты, ул бит халыкара кимәлгә күтәрелде. Без уны күрһәтмәйбез икән, безнең күңелдең ниндидер бер өлеше китек буласак. Шуга минең уемса, бул башкорт теленең халыкара диктант яшәргә тиеш. Ул үзенең хатта кулланыш сфераһын киңәйтергә тиеш. Сит илләрдән катнашалар тибез инде. Уларның рухланып шул диклем видео язмалар, халыкларын күрһәгез. Улар бездә һеҙҙең менән дип, менә безгә лә шылтыратып әйтәләр, башкорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фондына ла шулай дип әйтәләр. Матур күренештә инде, бик һәйбәт. Бына дикторҙар буйынса ла без ел һайын ошо дикторҙарҙың даирәһен киңәйтергә тырышабыҙ. Мәсәлән, быйыл нисек? Мәсәлән, безнең Өфө университетында быйыл башкорт теленән халыкара диктантты телде яҡшы белгән, иркен аралашҡандар өсөн Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт саралары хеҙмәткәре, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, бик күптәргә таныш булған Флүрә Мурзина уҡыясаҡ. Ул безнең БСТ каналында ла уҡығаны бар ине. Бына быйыл ул бит инде безнең университет тамамлаған, химия факультетын, үҙебеҙҙең сығарылыш студенты тип әйтәбеҙ, уны саҡырҙыҡ. Инде телде башланғыс кимәлдә генә белеүселәр, ягъни өйрәнергә тырышып кына тороусылар өсөн Башҡортостан Республикаһының Халыҡтар дуҫлығы, Салауат Юлаев ордендары кавалеры, халыҡ-ара гроссмейстер, сатраш буйынса Европа, Рәсәй һәм бөтә донъя кимәлендә чемпион булған Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай урынбаҫары, рәйесенең урынбаҫары Тамара Танһыҡ-Ҡужина яҙҙырасаҡ. Мына шундай бик мәртәбәле дикторҙарҙы, уларҙы дөрөҫөн әйткәндә диктатор тип әйтәбеҙ, шулай тейеш. Мына шу 2 диктатор көтә, рәхим итегеҙ. Улар менән бергәләп, мына береһе депутат, береһе журналист, мәҙәниәткә ҡағылышлы кеше. Улар менән яҙыу ҙа бит ошолай телде популярлаштырырға бер аҙым. Әйткәндә, ниндәй текст буласаҡ, быйыл билдәлеме әле? Мына кемдәр беҙҙең менән йыл һайын диктант яҙа, һеҙ иғтибар итәһегеҙҙер, йыл һайын тематик йылға ҡарайбыҙ. Быйыл Бөйөк еңеүҙең, Бөйөк Ватан һуғышында еңеүҙең 80 йыллығына арналған бер текст буласаҡ. Икенсе текст, әлбиттә, беҙҙең ил һаҡлаусыларға арналған. Махсус хәрби операцияла ҡатнашҡан, беҙҙең яугирҙарға арналған тексттарҙы тәҡдим итәсәкбеҙ.
Нитен кагыйдәләрдә искә төшерергә, тәкъдим итәргә, бuna нисек әзерләнергә мөмкин бул диктантка? Әйе. Бына укучылар киләләр дә улар белә. Нимә ул кызыл, мәсәлән, унда кызыл юл, абзац, нимә ул? Гадәттә шуларда әйтәбез бит инде. Диктатор уларда өндәшеп тормай. Менә шул вакытта төрле һөнәр өлкәһенә караган кешеләр бераз албыргап калалар. Ой, диктантты күптән язганым юк. Кемдер әйтә, 30 ел язганым юк. Мин диктант язарга куркам диләр. Куркырга кирәкмәй. Унда орфографик кагыйдәләрне бераз караштырып алыгыз. Biraz стилистикага ла игътибар итегез, пунктуация әлбиттә. Чөнки, мәсәлән, диктатор озакрак туктап тора икән, ягъни пауза ала икән, интервалды озайта икән, димәк, мөгаен да өтер куерга түгелдер. Хәзер куерга кирәктер. Без гадәттә бары тик өтер куерга гына хәзер инде өйрәнгәнбез. Әйе, менә шунда инде. Чөнки без диктаторлар менән дә аерым эш алып барабыз. Улар да әзерләнә. Әлбиттә, уларны да әзерләйбез. Улар хатта Россия Федерациясының ат каданган унда мәдәният хезмәткәре булса ла, мәсәлән, Флюра апай Мурзина менән дә репетициялар үткәрәбез. Чөнки журналисттың үзенең һөнәр нескәлектәре бар. Диктатор ул бит икенче сүз әйткәндә укытучы, диктантты яздырып торучы укытучы. Шуга без уларны ла бераз инде репетицияга сакырып, уларга аңлатабыз. Кайһы урында, мәсәлән, паузаны озакрак тотырга. Кайһы вакытта, мәсәлән, төрле язучының, диктант язучының кимәлле төрлесе һәм уларның язу темпы төрлесе. Мәсәлән, алгы рәттәрдә ултырган студентлар җитезрәк язалар, чөнки улар уларның көн һайын тиерлек шөгыльләнә. Мәсәлән, табиб икән, я булмаһа, төзелештә эшләгән кеше икән, ул әлбәттә яйрак, уйлабрак яза. Шуга без аудиторияга карап алырга тәкъдим итәбез. Барыһы язып өлгердеме дип һорарга. Ягъни аудитория менән диктатор арасында бәйләнеш булырга тиеш. Мотлак психологик бәйләнеш дип әйтәйек, белем алу юнәлешендә. Шуга Менә ханап киткәйнем инде, орфографик кагыйдәләрне бераз караштырып алыгыз. Без гадәттә димәдебез, нисек ишетәбез, шулай язабыз дигез башкорт телендә. Шулай да орфографиягә игътибар итәргә кирәк. Барыбер игътибар итәргә кирәк, чөнки ул нисек язабыз дисәк тә, барыбер да башкорт телендә бит үзләштерелгән сүзләр дә бар. Интернационализмдар бар, калькалар бар. Әгәр әлбиттә төрки сыганаклы төп башкорт сүзләре булһа, нисек ишетәбез, шулай язабыз. Әмма дөнья бер урында гына тормай, орфографик кагыйдәләр дә үзгәреп тора. Шуның өчен караштырып алһалар, бик хуп. Әгәр дә инде вакыттары икән, куркырга кирәкмәй. Кешен гайны язабыз бул диктантты. Шулай итеп, 26 апрель сәгать 11-дә БСТ каналында туры эфир аша, я булмаһа, офлайн майдансыктарга килергә мөмкин. Уларның бере Башкорт дәүләт университеты, элекке хәзерге ÖFE фән һәм технологиялар университеты. Тагын инде офлайн майдансыктар әйтеп китәгез. Әле офлайн майдансыктарда теркәү бүгендән башланды. Бүгендән алып 20-һенә тиклем дәвам итәсәк, былтыргы безнең тәҗрибә күрһәтүенчә 200-гә якын майдансык теркәлгән. Уларда шул баш диктант дигән безнең платформада карарга мөмкин, сайтта карарга мөмкин. Кемдер яуаплы кешеләрнең телефон һандарлы язылган унда, һорагыз, адреслары күрһәтелгән. Кемгә якын, әлбиттә үзләренең өй эргәһендә генә, мәсәлән, китапханаларда язалар, мәктәптә язалар, әлбиттә. Был эштән безнең дәүләт структуралары ситтә калмай бит. Әйткәндә, менә республика җитәкчелеге нинди зур игътибар бүлә был акцияга. Башкортстанның республикаһының дәүләт йыелышы курултайда язалар, Башкортстан башлыгы хакимиятендә лә язалар, хөкүмәт кимәлендә лә язалар, Мәгариф үстерү институтының үзенең майдансыктары бар. Вузларда әйтеп тә тормаем инде, югары уку йортлары үзләре оештыралар. Ягъни, күңелең теләгән ергә барып, был диктантты язырга мөмкинлек бар. Рәхмәт, әйткән һүзләрегезгә һәм биргән кәңәшләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, 26 апрельдә үтәсәк халыкара башкорт теленнән диктантка без ÖFE фән һәм технологиялар университетының башкорт филология, шәркият һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина белән әзерләндек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Диктантта сорашканга тиклем.